Сез нык дус гаилә төзергә, бер-берегезгә тугрылыклы булып калырга ризамы? Кәләшнең җавап бирүен сорыйм. Риза. Кияүнең җавап бирүен сорыйм. Әти-әниләрегез, туганнарыгыз, дусларыгыз алдында үзегезнең теләгегез нигезендә сезнең никахыгыз законлы рәвештә теркәлә. Актлар китабына кул куюыгызны сорыйм. Рәхим итегез. Кадерле әти-әниләр, кунаклар! Кәләш үз теләге белән Нигматова фамилиясен алды һәм яңа барлыкка килгән гаилә Нигматовлар фамилиясен йөртәчәк. Кадерле яшьләр! Балдак борынгыдан гаиләнең бердәмлек билгесе, бер-береңә тугрылык символы булып саналган. Гаиләгезнең бәхете, күңелләрегезнең сафлыгы символы итеп, балдаклар алышырга тәкъдим итәбез. Менә сезгә нинди генә теләкләр теләсәк тә, алар әз кебек булыр. Бүген менә шушындый олы бәйрәмегез, сезнең иң бәхетле, иң шатлыклы көнегез, туй көнегез белән кайнар котлыйбыз. Сезгә озын гомер, нык сәламәтлек, ак бәхетләр, бигрәк тә чәчәк атып килүче яшьлек тормышыгызда зур уңышлар, һәр теләгегез тормышка ашсын, барасы юлларыгыз ак, күңелегез саф булсын, йөзегездән шатлык, битегездән елмаю китмәсен. Килен, бүген без теге тормышка аяк басуыбыз белән тәбриклим һәм алдагы көнегездә матур итеп, тормыш итеп, бергә-бергә яшәргә язсын. Миннән теләк шул сезгә. Киләчәгегез якты булыр, түбәгез тук булыр, һава йөзегез гел аяз булып, матур итеп, озын, озак итеп яшәргә сезгә. Гомерегез озын булсын, бәхетегез гомергә булсын, тигезлегез гомергә булсын. Юлны ак юлларда бергә атлап барырга язсын сезгә. Бер-берегезне барлап, санап, яратып, берегез әйткәндә берегез тыңлап, берегез әйткәндә берегез тыңлап, әти белән әнине ике яктан да якын итеп, бер төсле итеп күрергә язсын сезгә. Исән-сау эшләргә, исән-сау яшәргә, теләкләрегезне тормышка ашып, хыялларыгыз кабул булсын. Менә шул. Районыбызда күркәм традиция бар, елның менә шушы календарь елның беренче никахлашучы парны без шушылай рәсми рәвештә котлап китәбез, сез ачуланмасагыз инде. Рәзилне дә, Диләрәне дә, әти-әниләрен дә яхшы беләбез. Икегез дә Сабадан, Саба егете, Саба кызы. Инде матур гына эш урыннарыгызда эшләп киләсез. Шуңа күрә без сезгә әти-әниләрдән дә яхшырак, чын күңелдән әйтеп булмас, шул, шулай да без сезгә тигез, бәхетле тормыш юлы телибез инде. Сезнең менә бу төпле аягыгыз белән безнең инде ЗАГСның эше күп булып, шушы биналарда, шушы залларда быел шактый күп санлы шушындый матур мизгелләр кичерергә һәм күп санлы яшьләребезне өйләндерергә язсын. Тормышыгыз тигез булсын, бәхетле булыгыз, әйттеләр, әти-әниләрегезне тигез күрегез, менә шундагы дуслар, туганнар белән рәхәтләнеп, чөкердәшеп яшегез, яшәгез, бергә балалар алып кайтыгыз, бергә дустанә яшәгез һәм инде эшегездә уңышлар булып, әти-әнине әйткәнемчә тигез күреп, тормышның ләззәтен, тәмен табып, хезмәттә булып, инде чын үзебезнең милләттәшләребез кебек матур итеп үзебезнең Сабабызда тормыш кичерегез. Иң изге теләкләр сезгә һәм инде Район җитәкчелеге исеменнән, Рәис Огалевич исеменнән безнең бәләкәй генә күчтәнәчләр бар, шуны тәбрикләп, сезне тапшырып китәм, рөхсәт итсәгез. Мин шушы яшьләр белән эшләвемә бик бәхетле. Көннәрдән бер көнне Рәзил белән съемкага чыгып барабыз. Рәзилгә әйтәм, Рәзил энем, буең да җитте, өйләнергә дә вакыт, кем белән йөрисең, дим. Ул миңа әкрен генә, ипләп кенә, Сәүбән абыйның кызы, диде. Кайсы Сәүбән, дип сорыйм. Шуннан соң инде без аның белән әңгәмәбез бик тә куерып китте. Әлеге Сәүбән дә, әлеге Илсөяр ханым да Сабада бик затлы, бик матур гаилә. Аларның кызларын алу, энем, сиңа начар булмас, диеп куйдым. Һәм уйлап барам, ә безнең Рәзил кем? Безнең Рәзил шулкадәр матур, чибәр, эшчән, булган, без аны барыбыз да шундый яратабыз. Сез, безнең егетләребез, безнең кызларыбыз, сабалар. Шуңа күрә сез безгә бик кадерлеләр. Без бүген Рәзилне котларга килдек. Рәзил белән бергә Диләрәне дә. Кадерле яшь парлар, без сезгә Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе журналистлары, үзебезнең бик күп телевизор караучыларыбыз һәм радио тыңлаучыларыбыз исеменнән озын гомер, бәрәкәтле, мул тормыш телибез. Рәзил ясаган сюжетлар, Рәзил эшләгән тапшырулар, алар республика күгендә беркайчан да төзәтелми торган турыдан-туры эфирга бирә торганнар. Шуңа күрә без аның белән чын мәгънәсендә горурланабыз һәм ул безнең хезмәткәрләребез арасында иң-иңе булып тора. Так, мин бит бүген сезгә шигырь дә алып килдем әле. Мин озатам сезне олы юлга, озын юлга, тормыш юлына. Уйны уйга, кулны кулга бәйләп, йөрәк белән бергә булырга. ЗАГС биргән язу кәгазь бит ул. Саргая ул сандык төбендә. Саргаймасын сезнең чын мәхәббәт, чәчәк атсын күңел түрендә. Җиңел түгел җирдә яшәүләре, өйрәнегез кыю булырга, бөркет кебек үзенең оясында язмышларны саклап торырга. Васыять бездән сезгә киләчәккә кайгыларны уртак бүлегез, шатлыкларны матур бала белән бишекләрдә алып килегез. Онытмагыз, сәгать санап тора, бу елларның узып барганын. Югалтмагыз, соңгы көнгә кадәр мәхәббәтнең алтын балдагын. Гаиләләре белән туган көненә җыелдык. Чын күңелдән аларны котлыйбыз. Мин дә әниләре турында бер-ике сүз әйтеп китим инде. Ул безгә күптән түгел генә кереп урнашты. Аңа да карамастан, бик яхшы итеп күрсәтә үзен. Коллектив белән матур гына эшләп тора, алар белән уртак тел таба. Ул яктан бик молодец кыз, боевой кыз. Миңа калса инде сайлаган Рәҗәп Бетердәген шундый боевой кешедер, икесе бергә матур итеп тормыш алып баралар, әйбәт итеп. Иң беренче чиратта нәрсә әйтәсе килә, әти-әниләрне котлыйсы килә. Бу сезнең өчен дә бик зур вакыйга бит, бик зур бәйрәм. Шунысы шатландыра, ике яктан да әти-әни исән бүгенге көндә. Менә шуңа күрә, Диләрә белән Рәзил, сезгә аларның кадерен белергә, аларны хөрмәтләп, даими алар белән күрешеп, хәлләрен белеп, аларны гомумән сез куллап күтәреп йөрергә тиеш. Бу чып-чын сүзләр менә бу шулай дияргә кирәк сезгә киләчәктә. Гаиләгездә туры килгәндә инде сез авыртмагыз, корычтай нык сәламәтлек телим балагызга тагын, гаиләгезгә, туганнарыгызга, кайгы-хәсрәт күрергә язмасын сезгә, югалтулар күрергә язмасын. Бер-берегезне сөеп, кадерләп, хөрмәт итеп, яратып һәм яратылып яшәгез, бәхетле, бай тормыш телим сезгә. Сикәлтәле тормыш сукмагыннан җитәкләшеп бергә үтегез. Сүнмәс мәхәббәтне юлдаш итеп, тигез тату тормыш корыгыз, бәхетле булыгыз. Бәхетегез чиксез киң булсын. Аерылмагыз, аерылмагыз, бар булсын канатыгыз, айга түгел, юлга түгел, гомергә яратыгыз, бәхетле булыгыз.